Татарстан Республикасы президенті қаршындағы татар тілін соқлау һәм үстіру мәсьәләләре комиссиясы игълан иткән туган телне популярлаштыру өчен хөкүмәт гранты булдырылды. Шушы көннәрдә әлеге грантка ия булучылар билгеле булды. Алар арасында Теләче районы Алан гомуми белем бирү мәктәбе дә бар. 500 меңлек грант тоткан белем йортында хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина да булып кайтты. Исәнләштек, хәл белештек, елмаештек, көлештек, яхшы кәеф белән менә без дә эскә керештек. Эшкә йөрү белән эшләргә йөрүнең аермасын аңлата торган замана җитте. Ләкин мәгариф системасы эленке салынкы йөри торган тармак түгел. Шул ук вакытта матди техник базаны һәр даим яңартып тору да мөһим. Уку йортларына, мөгаллимнәргә күбрәк ярдәм итү өчен республикада төрле программалар бар. Әмма тулысынча ана телебездә белем бирүче инҗи мәрҗәннәргә тиң мәктәпләр күп түгел. Алан урта мәктәбе шул сирәкләрнең берсе. Кемгә нәрсәгә кая? Уңга, сулга, алга, артка юнәлеш килешә әйтә, сөйли безгә бу хакта. Мәктәпнең горурланырлык тарихы һәм үз даны бар. Татарстанның иң яхшы 100 авыл мәктәбе исемлегенә дә кергән алар. Теләче районы Алан урта мәктәбе директоры Гайбадуллин Илсур Вакый улы. Туган телне популярлаштыру өчен хөкүмәт грантына ия булулары да күп еллык тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Мәктәбебез укытучылары арасында 8 укытучының соңгы елларда үткәрелгән Татарстан Республикасы тарафынан үткәрелгән грантларда катнашып, грантка ия булулары да Республика Россия Федерациясе бүләкләренә ия булучы укытучыларыбызның күп булуы да. Алар бүгенге көндә безнең мәктәптә 2 укытучы безнең Россия Федерациясының югары билгеләренә ия укытучыларыбыз бар. Шул ук вакытта 2 укытучы безнең Россия Федерациясының мәгариф министрлыгы грамоталары бар. Татарстан Республикасының медальләре белән бүләкләнгән 3 укытучыбыз эшли. Һәм шул ук вакытта 14 укытучыбыз безнең Татарстан Республикасының мактау грамотасы белән бүләкләнгән бүгенге көндә. Бу инде шулай ук исәпкә алынды, менә бу безнең нәтиҗәләр чыгарылган вакытта исәпкә алынгандыр дип уйлыйм. Биредә үз ана телебездә белем биреп, милли, зыялы, конкурентлыкка һәм аралашуга сәләтле, үз-үзенә җаваплылык алып эшли белүче, әхлаклы балалар тәрбияләүне максат итеп куйганнар. Без инде сезнең белән беләбез, һәрберебезнең тормышыбызга электр сүзе нык үтеп кергән, шулай бит? Гомумән алганда кичкенә генә мәктәптә әз балалы мәктәп итендә без малокомплектный без безнең уңышларыбыз шуның хәтле әз балалы булсак тагы күп дип шуны нәтиҗәгә килдек һәм безнең тагын төп максатыбыз бит инде үзебезнең районыбызга республикабызга лаеклы шәхесләребезне тәрбияләү. Мәктәп укучылары иҗат дулкынында да тирбәләләр. Татарстан, нинди горур исем, яңгырыйсы матур җыр кебек, дөнья мәйданынан даннар ялап, мәңге шашалап, гыр килеп. Үзләре хикәя, әкият, шигырь иҗат итә, нәтиҗәләре дә куанычлы. Илһам иҗади бәйгесендә ел саен уңышлы чыгыш ясыйлар. Татарстан, Сабантуйлар иле, Тукай, Сәйдәш, Җәлил ватаны, якты нурлар сибеп балкып торсын илебезнең матур алтаңы. Буш вакытларыбызда клубка йөрибез инде, түгәрәкләргә кабатлыйбыз. Без 11нче класста алгач 2-га да әзерләнәсе бар бит инде. Шуңа күбрәк киш белән йөрергә тырышабыз. Ал кирәкме? Гөр кирәк. Мин кирәкме? Юк, сез кирәк. Алар белән эшләүе бик күңелле. Аларның дәресеннән килгәнен зарыгып көтеп торам. Алар үзләре дә инде сөенеп, бүген кружок буламы, бүген түгәрәк буламы дип көтеп торалар. Алга таба да шулай итеп мәктәп белән достату булып, бергә эшләргә язсын. Республика күләм халыкара олимпиадалар җиңүчеләре дә, Клара Булатова исемендәге премия лауреатлары да алар. Мәликә Гыйльманова 2 ел рәттән халыкара туган тел олимпиадасы җиңүчесе, Сәйит Кәримов Җәлил укулары лауреаты. Асыл сүзләреңне туган телем. Биреп торшы миңа аз гына. Бөтенләйгә түгел, вакытлыча, тик җитәрлек гомер азагыма. Синнән алган һәрбер сүземне мин күз карасы кебек саклар идем. Ул сүзләрнең затлыларын сайлап, дуа итеп кенә ятлар идем.
2017 елдан башлап мәктәп географик диктант халыкара мәгърифәт акциясын үткәрүдә мәйданчык булып тора. Барлык райондагы география укытучылары катнаша, укучылар киләләр, юнармейслар киләләр. Бик матур бәйрәм булып, шушы акциядә катнашу балаларга дагы аларны билимгә этәреп тора. Юл хәрәкәтен яшь инспекторлар оешмасы тәрбиянең альтернатив чарасы булып тора. Бу оешмага балалар бик теләп йөриләр. Алар хәвефсез тәгәрмәч конкурсында елдан-ел зур уңышларга ирешеп киләләр. Алан мәктәбе укучыларының әдәбият сәнгать түгәрәкләренә йөрүләре киләчәктә үзләренә бик кирәк булыр. Шулай да мәктәпнең үрнәк итеп куйырлык эшчәнлеге, физика, химия, математика кебек төгәл фәннәрне татар телендә укулары. Эшпишмаклар тигез түгелме? Тигез булса ни өчен тигез? Шул элементларын күрсәтергә. Әлеге мәктәпне тамамлаган укучылар Казан, Прага, Берлин университетларында белем ала, үзләрен креатив индустриядә, фәндә, инженер һөнәрләрендә таба. Күрсәтеп сразу. Тигез. Молодец, тамам. Алан мәктәбенең республикабызда 1000-нән артык милли мәгариф учреждениеләре арасында иң яхшы 20 оешма исемлегендә булуы зур дәрәҗә. Шул ук вакытта киләчәктә тагын да зуррак максатлар куеп эшләргә сәбәп тә бу. Ләлә Зайнуллина, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.